Хания ханым татар халкының кул эше шигу белән шөгыльләнә. Шәхси күргәзмәсе белән муслим җирлегендә катнашуны эшмәкәр Ирек Хамадишин оештырган. Иң беренче мероприятие выставка мастер-класс дип атады, инде пока планнарын составлять иттек тә. Бу бик үз эшен яхшы белгән Хания Гөлмәттерин Гараевны чакырырга булдык. Беренчесе халыкта омтылыш барлыкка килсен дип үзенә. Чарада катнашкан район башлыгы Муслим милли бизәкләр проектына шушы күргәзмәдә старт бирелеп, ел азагында нәтиҗә ясалачагын әйтте. Авыл җирлегендә шигу ул һәрвакыт шөгыль булган бит инде, булаймы? Мендәрләре белән татар халкының һәрвакыт моны күрсәтеп, мактанып, менә бездә шундый, менә без әбидән калган дип горурланып күрсәтә торган әйберләр шулай бит инде. Без алардан нәрсә белән кимсенәйме? Без шулай ук матур иттереп эшли алабыз. Без әзрәк моңа тагын инде профессиональ алымнар кертеп, менә шундый матур әйберләр ясый алсак, ул бик матур булыр иде. Хания Гараева Альберт Робертовичка үзе ясаган картинасын бүләк итте. Залга җыелганнарга үзенең ничә итеп шигу белән мавыгып китүе турында сөйләде. Бик теләп шигу техникасы белән уртаклашты, тамбур шигу серләрен ачты, мастер-класс үткәрде. Бик күп хатын-кызларның шигып караганнары бар. Бүген алар шуны искә төшерергә, камилләштерергә килгәннәр. Хания Гараева килә дигәчтен матур шигу үрнәкләрен күрсәтә, ничек иттереп шуларны шигәргә икәнен күрсәтә дигәчтен бик сөенеп килдем. Чөнки әниләр, әбиләр, апаларымның шиккән үрнәкләре бар. Аларны мин алып килеп музейларга да бирдем. Күргәзмә хуҗасы шигуны милли сәнгатебезнең һәйкәле дип саный. Аны саклап, барлап, карап тоту хатын-кызлар кулында. Әни әбиләребездән калган мирасны югалтмау, балаларыбызга тапшыру мөһим. Milli сәнгатебез бик тирән тамырлар белән хәзердә яшәп килә. Бу аның яшәве бигрәк тә безнең татар хатын-кызларының батырлыгы дип әйтимме. Milli сәнгать безнең бик күп төрле, ләкин шуның иң югары ноктасында торучы шигу дип атарым мин. Татарстанда игълан ителгән милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан оештырылган мондый чаралар дәвамлы булып, милли мирасыбыз киләчәк буыннарга да тапшырылсын иде. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.